Кәрим Тинчурин театрында хатын-кызларга багышланган премьера тәкъдим иттеләр. Алъяулык зәңгәршәл өч пәрдәле камера операсы. Спектакль татар театр тарихында беренче феминистик лаборатория булган Умай эшчәнлеге нәтиҗәсе. Умай лабораториясе Татарстан Республикасында беренче тапкыр татар мәдәниятендә хатын-кызның тоткан ролен һәм татар хатын-кызының дөньяга карашын чагылдыра. Премьера күп кенә тамашачыда бәхәстә уятты. Тулырак киләсе сюжетта. Бишек урынына ванна, кызыл тасма кендекне тасвирлый. Төрле символлар аша хатын-кызның тууы, яшәве, катлаулы тормышы сурәтләп бирелгән. Тинчурин театры бик мөһим темага алынган. Үзебезнең затлы, атаклы, милләтпәрвәр хатын-кызларыбызны күтәргән, аларның язмышлары, эшләр турында сөйләгән һәрбер эш ул милләтебез өчен эш дип саныйм. Мәгърифәтебез бик аяныч хәлдә, үзебез телендә укый алмыйбыз. Бит ул 100 ел элек тә шундый авыр хәлләрдә булган. Бу хатын-кызлар бит бөтен төрле нинди генә эшләр эшләп, төрле җайларын табып халыкны агыртканнар, халыкны укытканнар, халыкка белем биргәннәр. Шуңа күрә дә ул аларның хезмәтләрен белү бик каты кирәк безгә хәзерге вакытта, алардан үрнәк алыр өчен кирәк. Халин булса, бездә Халина бар. Ирләрдә шагыйрь булса, бездә шагыйрә бар. Гомумән лабораторияның исеме үк риваятләргә барып тоташа. Умай төрки халыкларда борынгыдан хөрмәтләнгән хатын-кыз затыннан булган мифологик көч. Алъяулык зәңгәршәл исеме астындагы спектакль 3 акттан тора. Алар белән 4 режиссер эшләгән. Беренчесе күбрәк притча дигән спектакль, икенчесе комедия водевиль, өченчесе гомумән гел аерылып тора. Чөнки анда безнең оркестр юк, анда безнең диджей. Без бөтен яңа кешеләр, яңа буын һәм булган вакытларга ничектер икенчеләп карыйбыз. Һәм шул ничектер икенче якны күрсәтергә тырыштык. Музыка буенча мин тырыштым милли интонацияларны нигезләнергә һәм шулай анда берничә татар халык көйләре бар. Ләкин ул бик авангард. Спектакль опера жанрында диелгән, әлбәттә драма артистларыннан ул кадәр киң диапазонлы тавыш таләп ителми. Шулай да җиренә җиткереп башкарып чыктылар. Әйтик, Илнур Байназаровның музыкаль белеме бар. Зөлфия Вәлиева үз вакытында дирижерлыкка укыган булган. Бу юлы да кулында дирижер таягы. Таныш булыйк, ел укытучысы, җиңүчесе булдым Россиядә. Шулай башлыйм. 3нче операдагы беренче образымны, укытучы образым. Театр артистларына зур сынау булды. Һәм баштарак без генә шүрләп калдык, куркып, опера дигәч, мәйтәм, без бит инде опера театры түгел, опера җырчылары да түгел. Ләкин менә солдатлар кебек әмер биргәч, без инде сынатмыйча гына, матур гына җигелеп, әйбәтләп, формага, тавышларны формага китереп башкарып чыктык дип уйлыйм. Дәшмә, фикереңне әйтмә, артыгын сөйләшмә. Соңгы өлештә мәгърифәтнең мәктәп системасының хилафлыклары турында сөйләнә. Балалар кичкенәдән уйларга, ялгышырга, фикер йөртергә куркып үсә ди авторлар. Һәм бу халәт кешене гомере буе озатып бара. Кәрим Тинчурин театры әлеге алъяулык зәңгәршәл спектакле белән ялга китә. Бу сезонда тамашачыга 9 премьера тәкъдим иттеләр. Алда да әле эшләр күп. Бу яңа сезонның беренче яртысында яңа елга 5 әйбер чыгасы бар. Хәзерге вакытта да менә Турандут өстендә бу хан кызы Турандык дип әйтергә кирәк. Ул Кәрим Тинчурин үзе тәрҗемә итеп, үзе төзәтмәләр кертеп ясаган спектакль булачак. Ул чыгарга тиеш була безнең 15 сентябрьдә. Сезонда ачабыз Кәрим Тинчуринның 135 еллыгына багышлап куябыз без аны. Һәм инде анда олылар өчен спектакль була, аннан соң ашина була, чыгарга тиеш була, аннан соң балалар спектакле бер чыгасы була, һәм идегәй чыгасы була. Булар барысы да киләсе сезонга, әлегә исә артистларга көч җыеп килүләрен телик. Хәерле яллар. Илгир Хөснетдинова, Татарлар.